Лилия пахынәрі бойынша сатушы шигуге хирыслыгы мектеп йылларынан ук башланган. Кул эшләренә кул ятып тора үзенең. Шигу тегү буенча үткәрелгән бәйгеләрдә дә сынатмый. Матур шигуләр алга китте бит инде. Хәзер тагын шигә башладык. Клубка, выставкаларга, әйберләр шигергә кирәк булды инде. Шуның өчен башладык. Буыннан буынга күчүче шөгыль микән? Лилия апаның кызы да бик матур итеп шигүчегә. Шигү өчен тукыманы һәм кирәкле шималны Лилия апа махсус кибетләрдән сатып ала. Интернет кибетләр аша да кайтара. Шигү үрнәкләрен кызы белән бергәләп уйлыйлар. Монда фантазияның шиге юк ди шигү остасы. Үрнәкләрен кызым ясап бирә, интернеттан да карап алабыз, төрле шигүнекен төрлечә. Менә бу бәләкәй мендәрләрнекен инде салфеткалардан алдык. Салфеткалардан хәзер матур салфеткалар бар бит. Аларның бизәкләрен күчереп төшердек. Йот рәсемнәрне соңгы арада тостымаллардан, салфеткалардан төшереп шигә башлаган Лилия апа. Хәергә биргән кичкене тостымалларда онды бизәкләрне бик күп табарга була. Милли бизәкләргә өстенлек бирергә яратучы райондашыбыз үз эшләрендә күбрәк чәчәк, үсемлекләрне сурәтләгән бизәкләрне куллана. Буш вакытым булган саен кулыма шигү җибе әнә киергә алам ди ул. Элегелектән кызлар кул эшләре белән шөгыльләнгән бит инде ул безнең күңелләргә матурлык тудыру, ул күңелгә якын шөгыль инде. Без шуның өчен дә кул эшләре эшлибез инде. Хәзер инде ул матур бизәкләр күп бит инде. Материаллар да күп, ниләр дә күп, әмма үзең тудырган матурлык ул икенче инде. Райондашыбыз теләге булган авылдашларын да шигү серләренә өйрәтә. Авылның мәдәният йортын җитәкли Лилия апа. Бәйрәм булсынмы, бәйге конкурсмы, аның кул эшләренә авыл халкы сокланып туя алмый. Шигү белән утырган кешенең йөзенә һәрвакыт гаҗәеп бер рәхәтлек хисе иңгән була. Лилия апа да шундый рәхәт дулкында яраткан эше белән мәшгуль. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.